Фидакарлар, туган телнең киләчәген кайгыртып. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Фидакарлар тапшыруын башлыйбыз. Студиябезнең бүгенге кунагы Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгының Милли мәгариф идарәсе җитәкчесе, филология фәннәре кандидаты Халиков Илгиз Илдар улы. Хәерле көн. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Хәерле көн. Илгиз Илдарович, безне хөрмәт итеп, безнең студияга килгән өчен бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Үзегезгә рәхмәт. Мин зур теләк белән һәр вакытта киләм. Бигрәк тә менә сүз уңайыннан әйтеп китәсе килә. Фидакарлар тапшыруын гамәлгә куелуы ул безнең өчен бик зур бүләк. Чөнки белүегезчә, агымдагы ел Россия Федерация президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Һәм инде әлеге елның төп максаты безнең укытучыларыбызның, остазларыбызның абруен күтәрү, гомумән алганда укытучы һөнәренең абруен күтәрү, әлеге укытучылык һөнәренә яшьләрне, яшь буынны тарту һәм инде әлбәттә үзебезнең остазларыбызга рәхмәт сүзен белдерү. Шуңа күрә мин форсаттан файдаланып, рәисебез каршында эшләп килгән татар телен һәм инде Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе, аның җитәкчесе Марат Готыфулла Әхмәтовка рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә. Әлеге тапшыру бик кызыксыну белән көтелеп алына безнең укытучыларыбыз тарафыннан, бигрәк тә ата-аналар тарафыннан хәзер инде менә популярлашып китте. Һәм без дә үзебезнең чиратында һәрбер тапшыруны җиткерергә тырышабыз киң җәмәгатьчелеккә. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт яусан. Шулай ук без инде Марат Готовичның комиссиясе белән берлектә әле моннан башка да бик күп проектларыбыз бар. Ул инде менә безнең балаларын татарча укытучы һәм татар мәктәпләрендә йөртүче әти-әниләргә багышланган безнең заман каһарманнары дигән һәм инде туган телебезне хәзер инде бу сезонда әдәбият дәресләре, кызыклы әдәбият дәресләре алып бара торган Мин әтине өйрәтәм радио сериалы да бара. Моннан тышта радио спектакльләр, хәзер инде радио фильмнар да әзерлибез. Миңа калса, Мәгариф министрлыгы белән безнең шулай комплекслы эш бара. Дөрес, чыннан да бик хаклы әйттегез. Менә әйтеп китәргә кирәк, сез атап үткән Мин әтине өйрәтәм радио сериалын без шулай ук башта эксперимент буларак ВКонтакте социаль челтәрендә булдырылган Милли мәгариф идарәсенең төркеменә куя башладык. Һәм инде аның кызыксыну кызыксынуның бер күрсәткече буларак мен аны игътибар мониторинг эшләп барам, игътибар белән беренчедән анда теге репост мәсьәләсе күренә бит инде. Һәм инде кемгә шушы радио сериалдагы булган мәгълүматны бер-берсенә тапшыра, юллый. Менә мин аны һәр вакыт карап барам. Тыңлаучылар саны да көннән-көн арта бара. Бу минемчә бик яхшы гамәл. Һәм инде нәрсәсе белән ул бик отышлы. Бу бит безнең заманга туры китереп, менә мәктәптән укучы кайтып, менә заманча үзенең әти-әнисенә мәгълүматны җиткерү. Шуңа күрә бу бер яктан теге укытучыларга кызык, балаларга кызык һәм иң мөһиме ата-ана җәмгыятенә дә кызык. Менә шундый уртак бер кызыклы проект булып чыкты әле бу. Бик зур рәхмәт яусын сезгә моның өчен, әлбәттә. Һәм инде без тапшыруыбызның төп темасына кайтсак, без инде фидакарлар, ягъни бүгенге авыр вазгыятьтә, авыр заманда мәктәпне ташламыйча, анда татар телен укытуны дәвам итүче фидакар мөхтәрәм укытучыларыбыз турында сөйлибез. Менә әңгәмәне шуннан башлыйсы килә, мәктәптә татар теле укытучысының бүгенге көндә роле һәм урыны нинди дип саныйсыз? Минемчә, ул бүген генә көндә түгел, ул һәр вакыт безнең татар теле укытучысы, гомумән алган туган теле укытучыларының роле, аларның эшләгән эшчәнлекләре ул һәр вакытта да көн үзәгендә булды. Аларның миссиясы узган елларда да, бүгенге көндә дә, төрле вазгыятьләр булган вакытларда да, һәр вакытта да бик актуаль булды. Чөнки турыдан-туры туган телне саклаучы, туган телне үстерүче безнең шәхесебез ул укытучы, туган тел укытучысы. Һәм бу шушы чиратта мин әлеге милли мәктәпләрнең мәктәп җитәкчеләрен дә атап үтер идем. Чөнки ул бер төркем, ул мәктәп җитәкчесеннән башлана. Чөнки ул шушы төркемне туплый, үзенең командасын туплый. Һәм алар бергә уртага салып сөйләшкән чиракта эшнең нәтиҗәсе була. Әйтик, менә шул ук без бит инде үзебездә ата-аналар, шулай бит. Яшерен батырын түгел,
түгел, без мәктәпкә баланы әзерләгән чорда һәр вакытта да эзлибез, кайсы мәктәп булыр икән ул мәктәптәге кайсы укытучыга без барыбыз икән дип. Белешә башлыйбыз, анда эшләп киткән укытучылардан, яисә анда эшләгән укытучылардан, ата-аналардан, кемнең балалары менә инде укып бетеп, мәктәпне тәмамлап, югары уку йортларына китте, укырга керделәр. Без һәр вакыт сорыйбыз, менә кайсы мәктәпне сайларга. Һәм ул вакытта без әлбәттә иң беренче тотрыклы педколлектив турында сүз йөртәбез. Әгәр дә тотрыклы педколлектив бар икән, димәк монда эш җайга салынган, системалы рәвештә. Һәм әйтеп китәсе килә, системалы эш дигәндә, менә без монда нәкъ максат, бурычлар һәм ул аңа ничек ирешергә мәсьәләсенә киләбез. Бу системалы эш бүгенге көндә. Әйтик, менә ата-аналар җыелышы булган вакытта да без, шәхсән мин үзем игътибар белән мин мәктәп җитәкчесенең чыгышын тыңлыйм. Чөнки бүгенге көндә авторитетлы мәктәп җитәкчесе, аның педколлективы, аның укытучылары үзенә карата беләләр, һәрбер ата-ананы. Һәм үзенең чыгышларында туган телне өйрәнү әһәмиятен ата-аналарга җиткерә белә икән, димәк, безнең монда миссиябыз үтәлгән дип уйлыйм. Чөнки сез беләсез, мин ни өчен менә бик җентекләп тукталып китәм шушы мәктәп җитәкчесенә, аның командасына, педколлективына дип әйтим инде. Соңгы 5-6 ел эчендә федераль дәрәҗәдә туган телләргә карата хәлиткеч шактый зур карарлар кабул ителде. Шулар арасында әлбәттә уку планында туган телләрнең мәҗбүри өлешендә калу мәсьәләсе. Һәм инде шулай әйтергә кирәк, 317 федераль законда, мәгариф турындагы федераль законда аерым маддәсендә акка кара белән язылган. Бүгенге көндә ата-аналар туган телне өйрәнү буенча гариза язалар. Димәк, менә шушы гаризаны аңлый рәвештә язу мәсьәләсе. Ул язган, әлеге гаризаны язганда ул кемнең фикерен исәпкә алган? Бу очракта мин тагын бер тапкыр кабат әйтәм инде, ул мәктәп җитәкчесе. Чөнки ул җыелышлар вакытында җиткерә белә туган телнең әһәмиятен. Шул ук мәктәп укытучысы, аның материаль-техник базасы. Менә бүгенге көндә менә шул төп мәсьәлә. Федераль законга килгәндә, ата-аналар гариза язып, шушы гариза язылганнан соң без инде төркемнәр, сыйныфлар туплыйбыз. Һәм тулы канлы татар телен укыту дәресләрен булдырабыз. Менә бу бүгенге көндә теге рус сүзе белән әйткәндә квинтэссенция дип әйтәбез инде без. Төп мәсьәлә. Ата-ана аңлы рәвештә сайларга тиеш туган телен, туган тел кысаларында үзенең туган телен инде. Бу федераль законда, федераль белем бирү стандартларында барысы да ачык күрсәтелгән. Шуңа күрә менә монда бер яктан ул беләсезме, сайлау мәсьәләсе, аңлы рәвештә сайлау мәсьәләсе, икенче яктан минемчә ул теге милли этномаркер дип тә әйтер идем. Чөнки менә кайсы мәктәпләрдә, кайсы муниципаль районнарда татар телен менә ата-аналар сайлаганнар, анда күренеп тора милли үзаң югары. Кайдадыр әле эшләргә дә кирәк. Шуңа күрә монда теге бер-береңне гаепләү бер дә дөрес түгел. Монда тәҗрибә уртаклаша белергә кирәк. Директорлар үзара аралашырга тиеш. Мәктәпләр үзара аралашырга тиеш. Укытучыларның семинарлары булырга тиеш. Һәм менә мин 26-сы көнне Марат җитәкләгән комиссияның утырышында булдым Аксубай шәһәрендә. Менә нәкъ шушындый семинарлар, алар менә безгә фикер алышырга мөмкинлек бирә. Без анда тәҗрибә уртаклашабыз. Шул ук вакытта ата-аналар белән без ничек эшне бүгенге көндә карарга тиешбез. Менә шушы системалы эштә инде күренә, киләчәктә шушы мәктәпне тәмамлаган бала никадәр дәрәҗәдә үзенең туган телен беләчәк һәм ул туган теле белән ул кайсы юнәлешкә кереп китә. Гомумән алганда мин әйтәс килә, мин үзем филолог кеше. Туган телләр минем өчен ул һәр вакытта да бик әһәмиятле роль уйнады. Әйтик, минем тормышта да ул хәлиткеч рольне уйнады һәм уйнаячак та дип уйлыйм, чөнки минем әле балаларымны менә үстерәм, тәрбиялим. Мин үзем күп минәтле Башкортстан Республикасында минем туган телем ана телендә, татар телендә ачылды. Мин гади урыс мәктәбендә укыдым. Шуңа күрә камил дәрәҗәдә мин ике телне дә беләм. Аның өстәвенә мин татар телен белү сәбәпле башка төрки телләргә дә җиңел кирип китәм. Әйтик, менә тарих шулай иттереп менә үзенең юлын күрсәтеп җибәрде. Мин үзем 3нче буында укытучы, минем әби-бабаларым укытучы булды, әти музыка укытучысы булды. Һәм инде нинди һөнәрне сайлаганда дип сорау туганда, мин инде укытучылык мәсьәләсе минем инде хәл ителгән иде ул теге шу традиция буенча. Һәм тормыш шулай барды. Мин Стәрлетамак шәһәрендә урнашкан Дәүләт педагогия институтының
татар теле һәм татар филология, татар һәм чуаш филологиясе кафедрасына укырга килдем. Димәк, минем тормышта тагын бер төрки барлыкка килде. Мин чуаш телен өйрәнмәдем, әмма мин чуаш теле мөхитендә булган дуслар белән аралаштым. Шуңа күрә ул төрки телдә миңа менә шундый якын, җиңел. Нигезләрен барыбер белә торгансыздыр инде. Әлбәттә, шул ук башкорт теленә инде карата. Шуңа күрә менә әлеге милли телләрне белү ул бермә-бер өстенлек бирә. Һәм инде менә мин ата-аналар белән аралашканда да, укытучылар белән, балалар белән аралашканда да менә шушыны бер өстенлек буларак күрсәтәм. Чөнки бер төрки телне белү ул сиңа кимендә тагын 20 төрки телне ача. Төрки телләр дөньясын ача. Шул ук төрки тел булсын, төрек теле булсын, шул ук кыргыз, казак, үзбәк, азәрбайҗан, төрекмән телләре. Ул милләт вәкилләре белән аралаша белү ул бик күп өстенлек бирә. Дәүләт күләмендә карасак инде ул гомумән безгә теге инвестицион уңай климатны булдыру өчен тагын да бер өстенлек бирә торган бер юнәлеш. Шуңа күрә менә ата-аналар белән сөйләшкәндә мин һәрвакыт әйтәм, өстәмә бер тел белү, бигрәк тә туган телеңне, төрки телне белү, ул сиңа тагын мөмкинлекләр ача. Менә ул төп теге мотивация буларак мин аны әйтәм инде бу фикерләрне, чөнки үземнән чыгып, үземнең тәҗрибәдән әйтәм. Педагогиканың бит инде төп принципы нәрсә? Үзеңнең үрнәктә, үзеңнең мисалда күрсәтергә тиешсең. Шуңа күрә мин үземдә булган мәгълүматны мөмкин кадәр бирергә тырышам, үземнең танышларыма, аларның балаларына җиткерергә тырышам инде алар аркылы, менә әтиәниләр аркылы, ата-аналар белән җыелышларда һәм гомумән үзебезнең семинарлар вакытында. Менә яхшы кабул ителә бу фикер, чөнки аның тагын берничә аспекты бар. Мәсәлән, узган ел без Мәскәү шәһәрендә урнашкан югары икътисад мәктәбенең баш мие һәм тел үзәге белән вәкилләре белән очрашуда катнаштык. Шул кадәр фәнни тикшеренүләр алып барыла бу үзәктә. Хәтта менә шушы фәнни үзәктә булып кайтканнан соң мин инде министрлыкның җитәкчелегенә мөрәҗәгать итеп, безнең министр Саид Сургач Хәдилуллинга мөрәҗәгать иттем. Әйдәгез без алар белән килешү төзибез дип. Чөнки киләчәктә менә бу мәсьәләләрне тикшерү, билингвизм әйтәбез, ике телле, күп теллекне тикшерү безгә өстәмә тагын мөмкинлекләр бирә. Һәм без аның фәнни нигезенә таянып, тагы да аңлату, агарту эшләре алып бара алабыз. Һәм әйтергә кирәк, менә әлеге үзәктә анда фәнни тикшерүләр алып барыла. Алар нейрохирургия бүлекләре белән бергә менә баш миенә операция ясаган вакытта без аны әйтәбез, операция с пробуждением дип атала. Билингвал булган пациентларны кабул иткәннән соң шушы үзәккә мөрәҗәгать итәләр. Һәм инде шушы үзәк вәкилләре килеп шушы менә операция барышында шушы пациент белән, ике телле пациент белән ниндидер тестлар уздыралар. Һәм шушы тестлар нигезендә менә бүген инде ул ачык мәгълүматлар күренә. Бер телдән күбрәк белгән кешеләрнең баш миенең мөмкинлекләре күпкә зуррак. Чөнки анда бит баш мие сырлардан тора инде. Әйе, менә ул өстәмә мөмкинлек тагын да бирә. Бу менә бер яктан без аны тегендидер яңалык буларак ачабыз. Уйлап карасаң, бу бит инде элек-электән татар халкына хас күренеш булган. Әйтик, менә сез аны үзегезнең гаиләгез тарихыннан да карый аласыз. Әйтик, менә безнең ата-бабаларыбыз, әби-бабаларыбыз, алар һәрвакытта туган телләрендә сөйләшеп үстеләр, тәрбияләнделәр, урыс мөхитендә яшәделәр һәм Коръәнне нинди телдә укыдылар алар? Гарәп телендә. Менә ул күп теллелек ул вакытта бар иде. Шуңа күрә теге менә искә ала башлаганда әби-бабаларны менә 90 яшендә дә шундый зихене якты, барысында хәтерли, исендә тота дип әйткәннәр, ул менә барлык тик аны шул телләр белгәнгә күрә. Шуңа күрә монда ата-аналар белән сөйләшкәндә мин шунысын да әйтеп китәм. Әгәр дә сез үзегезнең яшьлегегезне озынайтасыгыз килә икән, сез өстәмә телләр өйрәнергә тиешсез. Әмма нигезәнең, мин аны филолог буларак әйтәм, нигезе туган телдән башлана. Туган тел, аннары башка телләр менә типологик охшашлык нәтиҗәсендә бер-берсенә мөнәшәбәт баралар. Чөнки типологик охшашлыкны сизеп алса, бала тоемлый башласа, ул башка телләрне бик җиңел өйрәнә. Шуңа күрә менә бу өстәмә мотивацион фактор. Без үзебезнең теге баш миенең яшәү гомерен тагын да озынайтабыз. Якты акыл белән картайган көндә менә аныкларың белән аралашу мөмкинлегенә ия булу ул бит үзе бер бүләк. Чынлап та шулай. Менә сез баштарак кына әйтеп үттегез, татар телен сайлау милли үзаңның үсешен күрсәтә дип әйттегез билгеле бер районнарда. Бу районнар исәбенә кайсыларын кертергә мөмкин?
Беләсезме, монда мин теге бүлеп алайтырып чыгармас идем, чөнки һәрбер районда үзенең мөхите бар, үзенең теге борынгыдан килгән традициялары бар һәм милли составы бар. Мин монда Сүзегезне бүлеп кенә сорыйм, менә элек Милли мәгариф идарәсе тарафыннан билгеле бер рейтинг төзелә иде. Анда ул яшел, сары һәм кызыл төсләргә бүленеп чыга иде. Дөрес. Бүгенге көндә дә мондай рейтинг төзеләме? Без бүгенге көндә мондый рейтинглар белән шөгыльләнмибез. Аның үзенең теге сәбәбе бар. Беренчедән, ул рейтинг, беләсезме, ул тулы канлы булганда гына рейтинг. Инде аны исем өчен генә ул рейтингны булдырсаң, менә шушы теге зонадан бу зонага күчү өчен юллар эзләү, аның ниндидер теге хәйләле юлларын эзләү ул дөрес түгел. Ул ихластан булырга тиеш. Менә мәсәлән, ихлас рейтинг дип мин аны әйтер идем. Менә үземчә терминда барлыкка китердем. Ихлас рейтинг. Ихлас рейтинг ул нәрсәдән гыйбарәт? Әйтик, без теге яки бу муниципаль районда аның теләге буенча укытучылар өчен ниндидер семинар уздырабыз икән, аларның балалары белән диде чаралар үткәрәбез икән, ул ачыктан ачык күренә. Балалар нинди телдә сөйләшәләр. Аларның активлыгы никадәр күренә министрлык уздырган чараларда. Һәм тагын бер күрсәткечкә тукталып китәс килә, теге милли мәгариф дигәчендә күрсәткечсез булмый. Менә бу ел мине агымдагы елда, тәмамлаган агымдагы уку елында сөендергән күренешләрнең берсе ул төп дәүләт имтиханыннан туган телләрне сойлау мәсьәләсе. Агымдагы елда бу 2502 бала, монда инде татар теле генә түгел, монда чуаш, удмурт, мари телләре дә бар. Узган ел ул сан безнең 1000-гә кимрәк иде. Димәк, безнең районнар бу юнәлештә бик җитди эш алып барган. Шулай да мин инде менә форсаттан файдаланып әйтәсе килә, район җитәкчелегенә, мәгариф идарәләренең башлыкларына менә бу эшне туктатырга түгел һәм гомумән алганда монда юл картасы төзергә кирәк. Чөнки менә шушы балалар 9-нчы сыйныфта имтиханны тәмамлаганнан соң без аларның арасыннан бу профориентацион эшнең бер баскычы дип әйтер мин, киләчәктә 11-нче сыйныфта бердәм республика имтиханын бирүчеләр санын да булдыра алабыз. Һәм ул балалар киләчәктә безнең югары уку йортына укытучы һөнәре белгечлегенә барыр дигән шундый бер фараз да кыла алабыз. Димәк, менә бүгенге көндә без әйтәбез, министрлыкның бик яхшы шундый инициативасы булды, ул педкласслар булдыру. Менә шушы педкласслардан башлап, аны әкренләп 9-нчы сыйныфка җиткерү, һәм 9-нчы сыйныфта имтиханнар биргәннән соң аның белән тиешле эш алып бару, 11-нче сыйныфта туган телләр буенча бердәм республика имтихан бирү, һәм инде киләчәктә үзебезнең Татарстандагы югары уку йортларына укырга керү. Димәк, менә шушы тулыканлы системалы эшне без барлыкка китерәбез икән, ул укып беткәннән соң, менә шушы белгечлеккә ия булганнан соң, диплом алганнан соң, ул үзенең муниципаль районына кайта икән. Димәк, менә монда эш корылган булып санала. Шуңа күрә менә сез рейтинг дип әйттегез бит инде. Менә мин ул рейтингны берникадәр менә шушы күрсәткечләргә бәйләр идем. Әлбәттә, мин монда кызыл, теге яшел, зәңгәр, менә анда нинди яшел зоналарны кертмәс идем. Мин бары тик әйтер идем. Менә агымдагы елда шушы районда әйтик 150 бала, минем зур хыялым шушы 150 бала үзенең туган телләреннән имтихан бирү. Аңа системалы рәвештә әзерләнү укытучылары белән бергә һәм инде имтихан тапшыру. Менә шуннан килә ул. Шуңа күрә менә 2502 баланың имтихан бирүе ул безнең өчен менә бер рейтинг күрсәткече. Әмма мин рейтинг дип атамыйм инде. Менә моңа аңлатма биреп китик әле. Димәк, бу укучылар 9-нчы сыйныфны бетергәннәр һәм үз теләкләре белән сойлап, туган телләреннән имтихан биргәннәр булып чыга. Монда мин әйтәсе килә, шушы сойлауда безнең мөгаллимнәребезнең туган тел укытучыларының роле турында. Чөнки әгәр дә бу кадәр бала безнең сойлый икән, димәк, аларның кызыксыну уянган әлеге фәнгә, туган тел фәненә, татар теле фәненә шул исәптән әйме. Димәк, укытучы дәресне кызыклы, иштәлекле, мавыктыргыч иттереп оештыра белгән һәм балалар аңлыйлар. Мин булган белемне менә тикшереп карый алам имтихан белән. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көндә безнең барлык балаларыбыз да уңышлы тапшырды әлеге имтиханны. Димәк, безнең ел дәвамында системалы эш барган. Хәзер аны бары тик менә бер матур гына яхшы бер регламентка куярга кирәк, юл картасына. Шушы юл картасында булырга тиеш ата-аналар белән очрашу, министрлык белән уздырган төбәкара семинарлар, республика күләм семинарлар, тәҗрибә уртаклашу, районнарның үзара тәҗрибә уртаклашулар, шул ук бәйгеләрдә катнашу министрлык тарафыннан оештырылган Мартготу җитәкләгән комиссияның менә күп кенә чаралары бар, бик кызыклы проектлары, аларда катнашу, менә ул барысы да менә шушы кызыксынуның бер юл картасының бер өлеше дип уйлыйм мин. Әлбәттә, бу теге сан куу булырга тиеш түгел.
күрсәткече дә булырга тиеш, аның сыйфаты да булырга тиеш. Сыйфаты. Һәм инде бердәм республика имтиханын искә алдык. Без аны инде бердәм дәүләт имтиханы дип атыйбыз бу вакытта. Әлбәттә, татар теле буенча бу елны быел 6 кеше бердәм 8 кеше. Бик яхшы. 8 кеше бердәм республика имтиханын тапшырды. Моны әлбәттә кайбер кешеләр инде безнең милли фаҗига дип тә атаучылар бар, төрле мөнәсәбәт бар. Сез үзегез нинди мөнәсәбәттә бу кешеләргә, бу балаларга карата? Аларны герой итеп тә күрүчеләр бар. Беләсезме, бу очракта герой биеклегенә күтәрү ул дөрес түгел. Чөнки ул безнең максатыбыз, бурычыбыз. Шуңа күрә без аңа омтылырга тиешбез. Менә узган ел ул бер балтач кызы иде, бер кеше. Аны каһарман дәрәҗәсенә күтәрделәр. Әлбәттә, ул игътибарга лаек. Әмма без монда уйланырга тиешбез. Менә ул 1 түгел 8 түгел киләсе елда 18. Менә шул юнәлештә нинди эшләр без эшләргә тиешбез. Мин сезгә аның өлеше әйтеп киттем. Менә шушы мәктәп сыйныфларынан башлап, педагогик сыйныфлардан башлап 9нчы сыйныф, 11нче сыйныф, һәм инде менә сез әйткән 8 шушы безнең балабыз, без алар белән аерым очраштык, аларның ата-аналары белән аралаштык, аларның кайда укырга телиләр мәсьәләсен өйрәндек. Ачык ишек көннәре махсус алар өчен оештырылды Казан федераль университетында. Менә мин форсаттан файдаланып Казан федераль университетына да рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә. Андагы безнең коллегалар белән без һәр вакытта тыгыз элемдә дә торабыз. Гомумән алганда 8 кеше булды, әмма 9 имтихан бирелде. Чөнки анда төшенчә бар, теге человека экзамен дигән. Белүегезчә, безнең халыкара татар теле олимпиадасының җиңүчесе, Татарстанның егете Ихтияр Кыямов безнең татар теленнән һәм татар әдәбиятыннан сайлады. Димәк, менә сон белән алганда ул 9 кеше булды. Әлбәттә, бу безнең өчен яхшы күрсәткеч. Узган ел 1 булса, хәзер инде 8 кеше саны белән алганда, имтихан саны белән ул 9. Әмма менә монда тынычланырга ярамый. Киләсе елга без үзебезгә инде прогноз бирәбез. Biz үзебезгә инде бурыч куябыз. Беләсезме, шактый чаралар уздырырга мөмкин. Әмма шушы шактый чараларда, милли чараларда катнашкан балалар аңлы рәвештә менә шушы имтиханны сойларга тиеш бит. Менә монда мин тагын мөрәҗәгать итәм үзебезнең мәктәп җитәкчеләренә, мәктәп укытучыларына. Әгәр дә без менә бу эшне бергә уртага салып оештыра алабыз икән, димәк киләчәктә сорау тумыйчак, сәгать саны кимеде дип, балалар теләми дип, димәк укытучының да эше була. Аның сәгатьләре була, баланың теләге була. Менә шушы бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашуда чын ихлас теләге булачак. Шуңа күрә менә тагын мөрәҗәгать итәм, әйдәгез бу эшне бергәләшеп оештырыйк. Монда ата-аналар җәмгыятенә дә мин мөрәҗәгать итәм, чөнки ата-ана үзе дә уйланырга тиеш. Аның да вакыты килеп җитер, картайган көннәрендә үзенең оныклары аның белән килеп, саф туган телендә, татар телендә "Саумы әбием, бабам" дип мөрәҗәгать итсә, ул бит менә зур бүләк. Димәк, син тиешле эш алып баргансың. Илгиз Илдарович, менә без инде бердәм республика имтиханы белән әлбәттә Казан федераль университетының татар филологиясе бүлегенә укырга керә алабыз бит. Һәм анда бит инде бары тик 8 кеше генә түгел. Ул бюджет урыннары аларның бар, һәм инде 20-гә якын дип беләм мин соңгы елларда. Димәк, әле имтиханны университетка кергән вакытта бирүчеләр дә булачак дигән сүз бит. Эчке имтиханнарны. Эчке имтихан бирүче, Алар да шулай ук татар теленнән имтихан бирә дигән сүз бит инде. Әлбәттә, дөрес, сез дөрес фикер итәсез, чөнки эчке имтихан бар. Балалардан тыш моңа чаклы менә имтихан биреп килгән, эчке имтихан биргән балалар безнең барысы да бик менә шундый яхшы гына нәтиҗәләр күрсәтеп, әлеге имтиханнарны тапшырдылар. Һәм монда әйтергә кирәк, без шулай ук безнең югары уку йортларына ярдәм итәбез. Безнең Милли мәгариф идарәсенең структурасында төбәкара хезмәттәшлек секторы бар. Һәм сез беләсез, безнең милләттәшләребез Россия Федерациясының күпләп төбәкләрендә таралып, сибелеп яшиләр. Һәм чит илдә дә. Менә шушы Россия Федерациясеннән килгән балаларыбыз да бар бит әле безнең. Менә аларга да без мөмкинлек булдырырга тиешбез. Әйтик, шулык менә күрше Чувашия Республикасының Шыгырдан авылын алыйк, Тукай мәктәбен алыйк. Менә анда да балалар бар, алар да теләк белдерә. Тагын менә форсаттан файдаланып, мин тагын бер мәгълүматны җиткерәсе килә сезгә һәм хөрмәтле безнең радио тыңлаучыларга. Менә Татарстаннан тыш тагын 3 югары уку йортында татар теле укытучылары әзерләнә, татар теле һәм әдәбият укытучылары. Берсе аның Башкорт дәүләт университеты, ул инде хәзер аның татар кафедрасы, шуннан соң Мифтахетдин Акмулла исемен йөрткән Башкорт дәүләт педагогия университеты һәм минем альма-матер, мин укып чыккан, ул инде элек мин сезгә әңгәмәнең башында әйтеп киттем, ул Стәрлетамак педагогия институты иде, классик институт.
Бүгенге көндә ул Уфа фән һәм технология университетының Стәрлетамак филиалы, менә ул уникаль кафедра. Уникаль кафедра тәмамладым мин, чөнки анда менә Татарстаннан тыш һәм Чувашиядан тыш әзерлиләр татар теле һәм чуваш теле укытучыларын. Башкортстанда, менә Башкортстанда. Әлбәттә, ул башка төбәкләрдә дә андый кафедралар булса, мин бик шатланыр идем. Ул шундый бер матур хыял булып тора. Кем белә, киләчәктә менә ихтыяҗ булса, әгәр дә без системалы эшне алып барсак, андый теләүчеләр булыр, андый кафедралар тагы да ачылыр. Бәлки теге контроль кабул итү саннары андый югары булмас. Мин укыган чорда ул 25 иде. Хәзер инде ул якынча 18-20, төрле елларда төрлечә. Әмма нәрсә куандыра? Балалар килә укыйлар. Һәм инде Татарстандагы балалар да менә чиктәш республика торган теге чиктә булган районнарда, мәсәлән, мин укыган кафедрага килүче балалар да бар икән. Менә бүген көндә мин аралашып торам үземнең укытучыларым, остазларым белән Стәрлетамак шәһәрендә килүчеләр бар. Димәк, бу шулай ук дөрес гамәл, без юлларын күрсәтергә тиешбез. Шул ук әйтик, мәсәлән, менә Татарстанда күпләп яшәгән район, чуашлар күпләп яшәгән районнарны алыйк. Шул ук менә Аксубай мин әйтеп буздым, безнең семинар булды. Аксубайдагы чуваш милләтле балалар бит Чибак, бөтен Татарстанны гизеп Чибаксарга барганчы, шул ук Башкортстанга барып, шушы татар-чуваш кафедрасында да укый алалар. Мин ни өчен моңа ассызыклап шулай итеп тукталып үтәм? Чөнки беләсезме, укытучы ул вакыты килү белән, вакыты җитү белән лаеклы ялга китә. Ә ул үзенең урынына яшь буынны алмаш калдырырга тиеш, дөрес. Шуңа күрә менә без бүген ул турыда да уйланырга тиешбез. Безнең Удмурт теле укытучыларында әзерлиләр. Безнең ул Глазов шәһәрендәге пединститут әйме. Шуннан соң Огарёв исемен йөрткән Мордовиядагы пединститут, анда да педуниверситет, анда да элемтәләр бар. Димәк, бүгенге көндә безгә менә шушы эшне, тагын шу сүзне кабатлыйм инде, системалы рәвештә алып барырга кирәк. Менә шушы укучылар безнең шушы төбәкләргә барып, белем алып, белгечлек алып, диплом алып, үзебезнең муниципаль районга кайтып, менә үзебезнең балаларыбызны укытсалар иде дигән. Монда инде мин тагын бер мәсьәләгә теге ишара эшлисе килә. Кайбер муниципаль районнарыбыз яшь укытучыларга бик теге отышлы шундый мөмкинлекләрдә булдыра. Ул торак мәсьәләсе хәл ителә, яисә теге килү белән финанс яктан матди ярдәм. Менә ул, мәсәлән, шул Кукмара районында бар. Мин беләм, яшь белгечләргә 300 меңгә якын акча бирелә. Аннары безнең бит әле укытучылар өчен Татарстан Республикасының грантлары да бар. Яшь укытучыларны менә шушы һөнәргә җәлеп итеп, аларны ким дигәндә 3 елга без лектереп алсак, менә шушы системада бер цикл үткәннән соң аны калдырып була. То есть закрепляемость дип әйтәбез без аны. Менә төп бурыч безнең шунда. Ул бер цикл үткәннән соң әкренләп шул системага кереп китә. Аңа остазны билгеләп куясың, остаз аның теге үсеш траекториясын билгеләсә, менә шушы грантлар белән без аңа матди яктан ярдәм итә алсак, торак мәсьәләсен хәл итсәк, димәк, ул төпләнеп менә шунда эшләп китсә, минемчә, киләчәктә менә туган теле мәсьәләсе белән проблема булмаячак. Сез инде әңгәмәбездә чит регионнарны шулай еш телгә алуның бер сәбәбе, моңа кадәр сез бөтен дөнья татар конгрессында эшләп киткән идегез, һәм ниндидер элемтәләр, әлбәттә, бик зур файда инде бу. Менә бүген Мәгариф министрлыгыннан чит регионнардан запрос дип әйтәбез инде бит. Сорау бармы татар теле укытучыларына? Татар теле укытучыларына күбрәк запрос түгел, ә аларны әзерлек курслары аша уздыру. Сез беләсез, без аны Мәгарифне үстерү институты белән, ул безнең ведомствоның учреждениесе дип әйтик инде, без бушлай төбәкләрдә яшәгән татар теле укытучыларына курслар уздырабыз. Ел сайын бу курслар уздырыла, һәм ул системалы рәвештә алып барыла. Димәк, бу укытучылар курслар узганнан соң иркенләп үзләрендә эшне дәвам итәләр. Һәм аның өчен алар акча түләми. Аның өчен Татарстан Республикасы акча түли. Бу минемчә шулай ук бик зур ярдәм, бик зур нигез булып тора. Шул ук мәсьәлә дәреслекләргә килгәндә, матур әдәбиятка килгәндә, һәр елны без һәр төбәктән, кайда безнең милләттәшләребез яши, гаризалар җыябыз, аның реестрын булдырабыз, һәм татар теле һәм татар әдәбиятыннан дәресләр белән тәэмин итәбез. Шулай ук республика исәбенә. Бу безнең стратегик сәясәтебез. Менә милләттәшләребез белән эш буенча ихтыяҗ зур. Менә әкрен генә безнең
акрын гына балаларыбыз да төбәкләрдән тартыла башлады. Менә шушы үзебезнең программаларга алар монда килеп белем алып, мин инде хыялым монда белем алганнан соң Казанда төпләнеп калу түгел, төбәкләрне кайту. Мин аның һәрвакыт сөйләшкәндә, теге милли автономия җитәкчеләре белән сөйләшкәндә дә аны теге бурыч итеп куям аларга. Алар Казанга килеп, матур тормыш күреп, теге яхшы инфраструктурага ияләнеп, монда калырга тырышалар. Сез аны башта кайтарыгыз үзегезгә. Үзегездә эшләп алсын. Бәлки ана шунда кирип китеп, шунда төпләнеп тә калыр. Ну, билгеле, кайбер берникадәр проценттан шулай Казанда кала инде. Ул барбер яхшы безнең өчен. Гомумән булып торсын ул менә шушы теләгән балалар. Әйтә алмассыз микән хәзер статистика кагылып үтсәк, әгәр дә Татарстаннан һәм Башкортстаннан кала татар теле һәм әдәбияты яки түгәрәк форматында яки дәрес форматында ничә авылда һәм ничә калада укытыла? Мин сезгә аны булай дип әйтәм, Татарстаннан тыш якынча бу сон һәрвакыт теге без күз җитү белән аны тикшерәбез. Үзгәреп тора. Түгәрәк форматында, факультатив форматында тулыкынды дәрес буларак безнең 1000дән артык мәктәптә татар теле укытыла регионнарда. 1000дән артык уйлап карагыз. Ул мәктәпләрдә бит берничә сыйныф, берничә төркем булырга мөмкин. Аның форматы әлбәттә төрлечә. Факультатив форматында алып барганнарга инде без максат куябыз, төркемнәрне киңәйтеп, тулы канлы бер дәрес форматына кирип китергә. Һәм ул дәресне уздырганда да дәрес саны 2-3 сәгатьтән дә ким булырга тиеш түгел дигән фикерне дә алга сөрәбез дип әйтим инде. Чөнки һәрбер төбәкнең үзенчәлеге бар. Әлбәттә монда без җирле урын хакимияте органнары белән, аның җитәкчеләре белән сөйләшүләр алып барабыз. Күпчелеге безгә бик уңай карашта. Алар ярдәмгә әзер, чөнки алар аңлыйлар. Татар телен укыткан мәктәпкә Татарстанның игътибары да бар. Чөнки без аның материаль техник базасына игътибар итәбез. Теге татар телендә бер әйтем бар бит. Күршең бай булсын, тавыкларың тук булыр дип. Менә монда да дөрес хакимият органнарында дөрес сәясәтне алып барган безнең җитәкчеләребез төбәкләрдә алар аңлыйлар. Менә алар тулыкынлы безнең татар телен укыту процессын оештыралар икән. Димәк, аның балалары бит киләчәктә безнең төбәк олимпиадада катнашып, халыкара олимпиадаларында катнашып җиңүгә ия булырга мөмкиннәр. Әйтик шул ук Пенза өлкәсеннән татар баласы җиңү яулап кайта икән, ул бит бөтен регионга шундый зур бер күрсәткеч була. Шуңа күрә менә моны да дөрес бирә белергә кирәк. Димәк, татар телен укыту сезнең төбәккә нәрсә бирә? Сезнең мәктәпкә нинди мөмкинлек бирә? Аның материаль техник базасын булдыру өчен нинди мөмкинлек бирә? Шуны әйтеп китәргә кирәк. Без бит күп кенә төбәкләргә чыгабыз рәсми рәвештә, семинар киңәшмә кысаларында һәм татар мәгарифе көннәре кысаларында. Бу ике чара, икесе дә алар безнең Татарстан Республикасының дәүләт программасында каралган. Ул дәүләт программасының исеме була яңгырый. Татарстан Республикасында дәүләт телләрен саклау, үстерү һәм өйрәнү һәм башка милләтләрнең телләрен үстерү, өйрәнү дәүләт программасы. Ул 23нче елдан 30нчы елга чаклы озайтылган. Әлбәттә анда теге үзгәрешләр кертелә, ниндидер теге индикатив күрсәткечләр үзгәреп тора. Ул гадәти күренеш. Әмма нигездә менә шундый дәүләт программасы булу, ул безнең өчен бүген зур күрсәткеч. Менә мин шуңа күрә форсаттан файдаланып, безнең республика җитәкчелегенә үзебезнең рәисебез Рөстәм Нургаҗев Миңнеханов рәхмәт сүзен җиткерәсе килә. Безнең милли мәгарифкә карата, төбәкләрдәге милли мәгарифкә карата булган менә үтенечләребезгә һәрвакытта яшел төс. Менә аның өчен аерым рәхмәт. Шуңа күрә төбәкләргә чыгабыз, милләттәшләребез белән аралашабыз, укытучыларга квалификация күтәрү курсларын уздырабыз, дәреслектәр белән тәэмин итәбез. Кайчагында әйтәсе килә, кайбер төбәкләр әле үрнәктә булып тора безнең Татарстандагы мәктәпләргә. Бер генә мисал китерәм. Менә май ахырында сез беләсез, традиция буенча соңгы кыңгыраулар узды. Менә мин берничә соңгы кыңгырауда Казан мәктәпләрендә үзем дә булырга туры килде. Ул теге милли мәктәпләр генә түгел, татар теле укыткан, татар тәрбиясе булган ул гади мәктәпләрдә. Әмма менә шушы чараларны оештырганда гел чит ил музыка, чит ил көе, аның сценарийында менә тукымасына менә тулысы белән кергән инде. Мин шул вакытта Чувашиянең Тукай мәктәбендә булган соңгы кыңгырауның видеосын үземнең социаль челтәремә куйдым. Менә сезгә үрнәк дип. Сез белсәгез, ни кадәр игътибар булды. Димәк, безгә күрше төбәк балалары күрсәттеләр, ничек соңгы кыңгырауны уздырырга кирәк. Ул бит татар теле дәрес кенә түгел, ул мөхит, ул яшәү
рәвеше дип әйтик инде. Димәк, син соңгы кыңгырауда милли биюләр белән шайтырып уздырасың икән, ул үзенә күрә бер күрсәткеч. Шуңа күрә мин моны шулай үрнәк итеп куям, үзебезнең милли мәктәп директорларына да әйтер идем, менә үзегезгә максат куйгыз зинһар өчен, татар теле укучыларына да әйтәм, менә соңгы кыңгырауларны шулай уздырырга кирәк. Мин сүз уңайыннан сорап китим әле шулай ук менә чит төбәкләр турында сөйләшкән вакытта чит төбәкләр бер хәл чит илләр бар бит, Төрки республикалар, безнең Казакстан, Үзбәкстан дип әйтик. Аларда да шулай ук якшәмбе мәктәпләре эшләп килә дип беләм. Алар сезнең структурага карый нәрсәдер буйсынамы? Монда буйсыну турында әйтеп булмый, чөнки ул бит чит илдә урнашкан, аның юридик ягы бар. Әмма менә хезмәттәшлек сезнең игътибар үзәгендәме дип әйтик. Әлбәттә, шуңа күрә мин сезгә әйтеп киттем, безнең идарәдә төбәкара хезмәттәшлек секторы бар. Һәм менә монда бергәләшеп эшләү дип әйткән фикер менә сезнең минең белән тулысы белән килешәм, чөнки менә минем тәҗрибә булды Бөтендөнья татар конгрессында башкарма комитет җитәкчесенең урынбасары булып эшләргә. Менә бүгенге көндә менә шушы юнәлешне без Бөтендөнья татар конгрессы белән дәвам итәбез. Чөнки Бөтендөнья татар конгрессының аның үзенең челтәре бар бик көчле. Менә шушы милли оешмаларның җитәкчеләре белән һәм инде күп кенә очракта ул милли оешма җитәкчеләре безнең хакимият органнарында эшләп киләләр. Аларның теге яки бу дәрәҗәдә, теге яки бу мәктәпкә ярдәм итү мөмкинлекләре дә бар. Әлбәттә, чит илдә ул факультатив дәрәҗәсендә инде түгәрәк якшәмбе мәктәпләре. Һәм ул аңлашыла, ул теге гадәти күренеш. Әмма онда да менә мөмкин тулыгынлы шундый мөмкинлекләр булдыру безнең өчен бик яхшы. Аларга өстәмә ресурслар бирү, электрон ресурслар бирү, матур әдәбият белән тәэмин итү, әлифбалар бирү. Менә ул барысы да безнең уртак эшебезнең бер асыл бер юнәлеше дип әйтим. Менә шуңа күрә монда мин Бөтендөнья татар конгрессына да рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә аның һәрбер хезмәткәренә. Чөнки мин алар белән менә 3 ел дәвамында бик матур эшләдем. Алга таба да менә бу хезмәттәшлек безнең дәвам итер дип уйлыйм мин. Чөнки мәгарифтән башка, татар телен укытудан башка бүгенге көндә әлбәттә татар дөньясын күз алдына китереп булмый. Дөрес. Илгиз Илдарович, әлбәттә сез инде шушы студияда утыргансыз икән, килгәнсез икән, безнең тыңлаучыларыбыз хәзер мөһим бер мәсьәләгә кагылуыбызны көтеп торалар миңа калса. Ул да булса милли мәгариф дип сөйлибез икән, татар телен укыту белән шикләнеп калмый. Ул инде төгәл фәннәрне татар телендә укытуга, нәкъ менә сез әйтеп киткән милли мәктәпләр проблемасына да кирип кайта. Ничек кенә авыр булмасын, бүгенге көндә инде әлбәттә шулай ук бу проблемага төрле караш бар. Миңа калса без күбрәк инде аның тискәре ягын күрәбез, уңай яклары да бар бит, анысын да күрергә кирәктер. Менә уңай ягы дигәннән берничә ел элек кенә Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы һәм Казан Федераль университеты безнең милли мәктәпләр өчен 2 телдә, хәтта 3 телдә дә төгәл фәннәрне укытылырлык укытучылар, абитуриентлар җыйганнар иде. Алар инде билгеле бер чыгарылыш булды дип беләм мин. Һәм бүгенге көндә ул укып чыккан кешеләр, укып чыккан балалар, алар мәктәпләргә урнашып беттеме, ничек эшләп яталар? Олар артыннан күзәтү бармы ниндидер? Бу күзәтү генә түгел, бу безнең даими эшебез, системалы рәвештә алып бара торган эш. Чөнки сез менә шушы берничә телдә фәннәрне укыту мәсьәләсе дигәндә, сез полингваль безнең укыту комплекслары турындагы фикергә мине җиткерәсез. Сез беләсез, 19-нчы елдан башлап безнең Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевнең инициативасы белән адымнар мәктәбе барлыкка килде. Адымнар, менә адым сайын, адым без менә үзебезнең максатыбызга ирешәбез. Бүгенге көндә безнең Татарстан Республикасында 6 полингваль комплекс эшләп килә. Һәм инде әлеге полингваль комплексларда фәннәрне төрле телләрдә бирү, төрле телләрне өйрәнү белән бутарга ярамый. Менә монда төп хата шунда. Менә шуны әйтеп китәс килә. Төрле фәннәрне укыту ул полингваль белем түгел. Ә менә төрле фәннәрдә татарча, русча, инглизчә укыта алу һәм укыта алырлык укытучыларны әзерләү, менә тулы канлы полингваль безнең белем бирү оешмалары турында сүз бара. Дөрес, без ел сайын кабул итәбез безнең абитуриентларыбызны. Әлеге белгечлеккә ул Казан Федераль университеты базасында дөрес әйтәсез, әзерлек алып барыла. Уку елы барышында һәм инде укып чыкканнан соң без әлеге укытучыларны менә нәкъ шушы полингваль комплексларга юллыйбыз. Алар безнең көн кадагында торалар, без аларның артыннан һәр вакытта да карап торабыз, тикшереп торабыз. Чөнки бу кадрлар әзерләү мәсьәләсе ул нигез әйбер. Бүген без менә шул кадрларны әзерләүдән туктасак, менә ул безнең полингваль күптелле комплексларда тулы канлы бу эшне оештырып булмаячак. Шуңа күрә бу эш дәвам итә.
һәм аны дәвам иттерү өчен нигезе бар. Шуңа күрә мен тагын бер кат рәхмәт әйтәм безнең республика җитәкчелегенә. Менә әлеге юнәлеш ул берникадәр шундый менә башка төбәкләргә караганда яңалык булды. Без беренчеләр булдык. Без пионерлар булдык полилингваль укыту комплексларының эшен оештыру, аның эшчәнлеген тәэмин итү буенча. Һәм бүгенге көндә менә ул тәҗрибәне бездән хәзер өйрәнә башлады. Күрше Башкортстан Республикасы, мин беләм, Чувашиядән мөрәҗәгатьләр бар. Шуннан соң Кавказ илләрендә берничә Кавказ ягында берничә республикада менә кызыксыну бар. Без бүгенге көндә үрнәк булып торабыз. Үрнәк. Бу күптелек мәсьәләсенә килгәндә, менә без әңгәмәнең барышындагы теге фикергә тагын әйләнеп кайтабыз. Нинди мөмкинлек бирә безгә өстәмә телләр белү? Без бит менә мәхрүм итәргә тиеш түгел балаларыбызны, әгәр дә аның теләге бар икән, әгәр дә аның ичке мөмкинлекләре бар икән телләргә карата, без ул мөмкинлекне аңа бирергә тиешбез. Әлбәттә, һәрбер бала полиглот булып тумый. Әмма менә анарда булган ул сәләтне ача белү беренче чиратта ул ата-анадан тора. Шуннан соң инде укытучыдан. Шуңа күрә менә мин ата-аналар белән аралашканда да кайчагында менә еш кына әйтәләр, менә улым белән кызым белән сөйләшеп алалар, менә 11-не тәмамлый, кайда укырга барыр икән. Мәйтәм, бу бит бик гади хәл ителә. Шартлы рәвештә, менә мәсәлән, мин үзем беләм шулай. Бер төркем бала ул төгәл фәннәрне яхшы белә. Икенчесе гуманитар. Менә мәсәлән, мин гуманитар. Минем балалар да гуманитар. Ансы бер. Димәк, син гуманитар циклда буласың икән, әлбәттә син физика-математика факультетына бармыйсың, син анда авыр була эшләү. Яисә медицина юнәлешенә, чөнки анда химия, биология шундый төгәл фәннәр бар. Мәсәлән, менә гуманитар юнәлешкә укытучылыкка, журналистикага, тарихка, менә һәм шундый гуманитар юнәлешләргә синең күпкә мөмкинлекләрең бар, көчлерәк. Шуңа күрә кайда сиңа җиңел, кайда сиңа кызыграк, менә шул юнәлешне арга кирәк. Күпчелек очракта безнең менә традиция буенча килә, безнең гаиләдә һәр вакыт укытучылар булды. Әмма укытучылыкка барысы да китеп бетми. Яисә менә бездә һәр вакыт медицина хезмәткәрләре булды. Теге ничә буын безнең теге табиблар булды. Менә син дә табиб булырга тиешсең. Балаңа тартым булмаса, без бит аны мәҗбүр итә алмыйбыз. Менә ул мәсьәлә дә бар. Менә шартлы рәвештә икегә беләм. Аннары аның икенче этабы башлана. Һәрбер бала мәгълүматны кабул иткәндә төрле менә кабул итү органнарын куллана. Без аларны әйтәбез инде, кемдер аудиал, кемдер визуал, кемдер кинестетик. Менә ул ягы да бик кызыклы, чөнки менә мәсәлән минем ике улым да, алар минемчә аудиаллар. Менә теге сөйләү аркылы биргән мәгълүмат күпкә аларга яхшы үтемле барып керә. Визуаль контент аларга менә авыррак кабул ителә. Шуңа күрә менә һәрбер ата-ана күрә белергә тиеш. Укытучы кебек, менә кайсы юнәлешне алып барырга. Инде мәктәптә уку процессында менә шушы 3 каналны да яңа дәресне биргәндә, яңа фәнне биргәндә укытучы куллана ала икән, бу иң отышлы дәрес була һәм һәрбер балага ул файдалы була. Чөнки класс комплектта утырган балалар барысы да бер күләмдә кабул итми мәгълүматны. Кемдер менә тактада язганны игътибарга алмый, ә менә ассызыклап үтсәң, сөйләп үтсәң, ул аның исендә кала. Яисә лаборатор опытлар булса, менә шул кинестетика, ул аны тотып карады, сүтеп җыйды, шунда исендә калды. Шул ук вакытта аудиовизуаль каналдан да килеп торса, бу мәгълүмат, ул бит теге закрепление дип атала. Ул исендә кала баланың. Шуңа күрә мин һәр вакыт ата-аналарга да әйтәм, сезнең бит үзегезнең кулыгызда менә барысы да. Сез мәктәпкә төшкәнче, менә бу әйберне ичке теге гаилә профориентацион эшен алып бара аласыз. Нинди юнәлеш яхшы бара? Әйтик, менә улым шигырь ятлаганда мәктәп программасының кичкенәсе янында уйнап йөри. Абыйсы белән бер рәттән энесе 4 яшьлек шушы шигырьне нәкъ шулай ук ятлады. Һәм балалар бакчасына барганда мин аңа һәр вакыт кичкесенә әйтәм, менә тагын шул ук мотивация мәсьәләсе. Ике шигырь ятларга кирәк, берсе татар телендә, берсе рус телендә. Чөнки ике бүләк була. Берсе Кыш бабайдан, берсе Дед Мороздан. Менә ансы да ичке мотивация. Менә шундый алымнарны кулланырга кирәк. Әгәр дә теге һәр вакыт ниндидер теге сез дөрес әйттегез, тискәре ягына карап утырабыз икән, ул алга барыш булмый. Менә безнең теге алга һәр вакытта барышып булырга тиеш, яңалык булырга тиеш эштә. Илгиз Илдарович, бүгенге көндә укытабыз дидегез бит инде, студентлар укый димәгән бит, ничә студент укый? Ел сайын без 125 укытучы турында сүз бара. Аның теге башлангыч сыйныф укытучылары бар, менә бу төгәл фәннәр буенча укытучылар бар, һәм алар бүленгән инде. Кызыксынган безнең ата-аналарга, укытучыларга дип әйтик, шул ук чиратта балаларга без тәкъдим итәбез. Казан федераль университетының кабул итү комиссиясының сайтына кирип, менә шушы белгечлекне өйрәнеп чыгарга. Бүгенге көндә андый мөмкинлекләр бар. Барысы да сезнең кулда. Без бар тик шат кына булабыз укытучы һөнәренә безнең яшьләребез килсә. Илгиз Илдарович, шулай ук тагын бер мөһим мәсьәлә, ул милли
татар гимназиялар мәсьәләсе. Бүген әлбәттә бүгенге көндә бик күп шундый кызыклы хәлләрне очратырга мөмкин. Әйтик, ул татар гимназиясе дип атала, ишеге өстенә татар гимназиясе дип язып куелган, ләкин анда барлык фәннәр диярлек, инде төгәл фәннәр диярлек рус телендә алып барыла. Менә исеме татар булып, җисеме татар булмаган гимназияларның алдагы тормышы һәм аларның үсеш стратегиясе ничек күрәсез? Монда мин сезгә бераз теге регламент ягыннан да теге бераз фикеремне әйтеп китәс килә. Әлбәттә, мин аларны берничек тә гаепли алмыйм журналист буларак, чөнки бик күп факторлар. Аның төп факторы теге мәгариф оешмасының микрорайонга беркетелүе. Әгәр дә ул теге автоном булып, менә бар тик татар мәктәбе генә булса, ул эшне оештырып булыр иде. Шулай да микрорайонга бәйлеме, бәйле түгелме, эшне шулай оештырып була. Һәм аның якты бер үрнәге, сез беләсез, Казан шәһәрендә, сезнең күршегездә урнашкан Шихабуддин Мәрҗани исемен йөрткән икенче татар гимназиясе. Менә аның бит микрорайоны шулай ук бар. Әмма анда балалар туган телләрендә укыйлар һәм тәрбияләнәләр. Һәм ул эш инде традиция буларак күптәннән килә. Менә үз вакытында Камарезин Нурны бу эшне алып барды. Хәзер Гайнуллин Рамил Рашидович бу эшне алып бара, эстафетаны алды. Димәк, менә шуларның эше белән бүгенге көндә танышырга кирәк. Әлбәттә, җиңел генә менә аның теге векторын үзгәртеп җибәреп булмый. Ул акрынлап барырга тиеш бу эш. Килгән ата-аналар белән сөйләшергә кирәк. Менә безнең фәннәр татар телендә укытыла. Сезгә авыр булмыймы ул? Сез әзерме менә шушы авырлыкны безнең белән бергәләшеп җиңеп чыгарга? Менә шулай булырга тиеш. Кырт кына кистереп әйтәсең икән, ул проблема. Чөнки законлы рәвештә ул микрорайонга килә икән, син аны кабул итәргә тиешсең. Законны бозырга ярамый. Бу төп мәсьәлә. Менә шундый яхшы үрнәк булганда ник эшләмәскә, ник ул эшне оештырмаска? Дөрес, Илмә тактасы аның язылган. Бу мәктәпләргә килгәндә мин бер моментка тукталып үтер идем. Мин аларга беренче рәхмәт әйтәс килә ул мәктәп җитәкчеләренә. Чөнки анда тулыканлы тәрбия процессы оештырылган. Менә тәрбиясе дә арткы планга күчсә, без бөтенләп бетә идек. Гомумән мин педагог буларак беренче урынга белемне куймыйм, тәрбияне куям. Чөнки тәрбияле бала белә белемнең кирәклеген. Шуңа күрә тәрбиядән башлар кирәк. Мәктәпкә керү белән аның мөхите, аның сакчысы исәнмесез, хәерле көннәр дип эшен башлап җибәрә икән, димәк бу бала шушы мөхиткә җиңел генә кирип китә. Аның һәр диварында ниндидер язулар булырга тиеш, уларны укырга тиеш. Һәр бер баскычта, баскыч белән менеп барганда, аның диварларында ниндидер безнең классикларыбыз әйткән сүзләр, цитаталар, шигырьләрдән үзекләр булса, тәнәфесләр вакытында кыңгырау урынына ниндидер милли көй уйнаса, аның бит проблемалары юк. Бүгенге көндә җиңел генә алай берне оештырып була. Шуңа күрә шул ук менә мин әйттем, соңгы кыңгырауда милли биюләр. Менә бүген кем кымаучалый? Сезгә ниндидер стандартлар кирәкме? Юк, стандартларда ул язылмаган, бер кайда да язылмаган соңгы кыңгырауны нәкъ менә шундый формат буенча уздырырга дигән. Димәк, менә бүгенге көндә татар гимназияларында бу эш бара бит, эш бара. Ансы да булмаса, менә анда инде чаң суырга була иде. Шуңа күрә аның үсеш стратегиясе һәрбер мәктәпнең үзенеке. Без йөкли алмыйбыз, чөнки аның үзенең традициялары бар. Әлбәттә, менә тәрбия эшеннән менә шушы эшкә җиңел генә кирип китәргә ул дөрес булыр иде. Шулай да барыбер безгә ата-аналар белән эшләр кирәк бүгенге көндә. Ул безнең этномаркер. Менә ата-аналарга җиткерә белә икән директор, димәк ул 50%-ын эшләде. Шуңа күрә һәрбер ата-ана, мин әңгәмәнең башында әйттем, иң беренче чиратта мәктәпкә бара, аның материаль техник базасына, аның җитәкчесенә һәм аның педагогик тотрыклы коллективына. Шуңа күрә мин монда бары тик үзебезнең җитәкчеләребезне һәм укытучыларыбызны каһарманнар дип уйлыйм, каһарманнар. Һәм аларга ярдәм кулы сузарга кирәк. Бигрәк тә ата-аналар тарафыннан тәнкыйтьләп кенә эш бармый. Җәмәгать без ул заманда түгел, тәнкыйтьләп без артка гына чигенәбез. Ә менә бергәләшеп, җыелышып, ата-аналар белән менә шуны уртага салып сөйләшеп, юлларын тапсак, икенче гимназиядәге кебек, киләчәгебез яхшы булыр дип уйлыйм. Менә полилингваль мәктәпләр ачылу, шундый комплекслар ачылу, миңа калса татар гимназияларына булган игътибарны киметте кебек. Ничек саныйсыз? Мин алай дип әйтмәс идем, чөнки ул мәктәп гимназиялар белән мин аралашып торам, чөнки аларның кайберләрендә өлешчә полилингваль траекториялар бар, шулай ук. Алар төрле телләрне кертәләр. Әлбәттә, ул телләрдә укыту турында сүз бармый, әмма менә нигезе бар анда, әйтик, башка телләрне өйрәнү буенча. Бу үзенә күрә теге игътибарны җәлеп итә торган әйберләр, чөнки әгәр дә баланың мөмкинлеге бар икән, өстәмә телне өйрәнергә ул шулай барырга тиеш. Полилингваль мәктәпләрнең теге игътибарын алды дип
әйтү шулай ук дөрес түгел. Мин сезгә әңгәмә вакытында әйттем, һәрбер балада полиглот булып тумый бит. Шулай бит. Кемгәдер ул бирелгән, кемдер ул җиңел үзләштерә ул телләрне, кемгәдер бик авыр бирелә. Шуңа күрә монда һәрбер ата-ана баласы белән бергә менә шу үзенә яраклы стратегияны сайларга тиеш. Әйтик, менә мәсәлән, минем улым 5нче сыйныфны тәмамлады, хәзер 6нчы сыйныфка бара, үзенең микрорайондагы гимназиягә йөри, анда татар теле дәресле тиешле санда сакланып калды. Бар тик менә шушы мәктәп җитәкчесенә һәм аның командасына рәхмәтле мин. Ул эш әле бүгенге дә бара. Калганын гафу итегез, мин өйдә ата кеше буларак тормыш иптәшем белән бергә шушы мөхитне булдырам. Шуңа күрә менә бер-беребезне тулыландырып барсак, максатка ирешергә була. Илгиз Илдарович, инде безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашып бара. Әлбәттә, әлеге тапшыруда катнашканыгыз өчен, студиягә килгән өчен сезгә бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Алга таба да аралашып яшәргә язсын. Татар теле укытучыларына һәм гомумән әти-әниләргә нинди әйтер теләкләрегез, фикерләрегез калды тагын? Үзегезгә зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Мин беләсезме, форсаттан файдаланып, тагын бер тапкыр искә алам безнең укытучы һәм устаз елын. Һәм һәрбер безнең мөгаллимебезгә, һәрбер педагогик системада эшләгән хезмәткәргә мин уңышлар телим, сәламәтлек телим. Эшләрендә иҗади уңышлар телим. Сезнең эшләгән хезмәтегез ул иң югары хезмәт. Чөнки укытучы хезмәтеннән тора киләчәктә бу илдә нинди һөнәр вәкилләре эшләячәк. Чөнки укытучы ул беренче юлны бирә. Табиб буламы ул, хәрби өлкәсендә хезмәт итәчәкме ул, журналист буламы ул, яисә ул ниндидер конструктор буламы, ул барысы да укытучының хезмәтеннән тора. Шуңа күрә мин монда һәрбер укытучыга уңышлар телим, рәхмәтле шәкертләр телим. Һәм форсаттан файдаланып, әлбәттә, мин үземнең остазларыма рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Ул менә сездә күптән түгел генә булган Рәсимә Шәмсетдинова, ул минем остазым, безнең Мәгарифне үстерү институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасының мөдире. Аңа рәхмәт сүзен белдерәм. Шулай ук бик тыгыз эшлисез, менә әйтеп үттегез бит, регионнар белән әзерлисез укытучыларны. Үземнең укытучыларыма татар һәм чуаш кафедрасындагы безнең кафедра җитәкчесе Мансуров Илсур Саргизановичка форсаттан файдаланып, бигрәк тә аның хәзер кичә генә юбилей булды, 50 яшь булды. Мин аны узган юбилей белән дә тәбрик итәм. Уңышлар телим. Ата-аналарга мин бары тик милли үзаңны үстерүне сорыйм. Менә аңлы рәвештә туган телләрне сайлагыз, балаларыгызга андый мөмкинлек бирегез. Аларны мәхрүм итмәгез туган теленнән. Мөгаллимнәребезгә яңадан яңа үрләрне яулау, кыюрак булу, заманча яңа технология, методикаларны куллану, өйрәнү, курыкмыйча аны эштә куллану һәм менә ләззәт табып рәхәтләнеп эшләнү телим. Бик зур рәхмәт яусын. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, фидакарлар тапшыруын бүгенгә шушыны белән тәмамлыйбыз. Аны Раил Садри әзерләде һәм алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Программа Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләнде.